Әлхәмдүлилләһи раббил аламин ва салату вассаламу аля абдихи ва расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби әҗмәин. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләрен карауны дәвам итәбез. Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: Иттакил махарима такун а'бадан наси. Харамлардан саклан, иң күп гыйбадәт кылучылардан булырсың. Варда бима касамаллаһу лака такун агнан наси. Аллаһы Тәгалә сиңа биргән нәрсәләргә риза бул, иң бай кешеләрдән булырсың. Ва ахсин иля җарика такун муъминан. Күршеңә яхшы мөгамәлә ит, мөэмин булырсың. Ва ахибба линнаси ма тухиббу линәфсика такун муслиман. Үзең өчен сөйгән нәрсәләрне башкалар өчен дә сөй, мосылман булырсың. Ва ла туксир минад-дахки, фа инна кәсратад-дахки тумитул кальба. Һәм күп көлүгә гадәт итмә, чөнки күп көлү күңелне үтерәдер. Күрәбез ки, монда Аллаһның илчесе алейһиссәлам бик тә әһәмиятле нәрсәләр турында әйткән. Иң беренчесе харамлар турында. Димәк, безгә харамлардан сакланырга кирәк. Харамлардан саклану ул күп гыйбадәт кылуны аңлата. Белүебезчә, гыйбадәт кылу ул Аллаһы Тәгалә яраткан һәм риза булган гамәлләр эшләү дигәнне аңлатадыр. Әгәр дә Аллаһы Тәгалә тыйган нәрсәләрдән баш тартабыз икән, димәк, бу гыйбадәт булачак. Ул тыйган нәрсәләр булуы мөмкин, ниндидер гамәлләрдән, мәсәлән, гайбәт сөйләүдән тыелу, ниндидер ризыкларны калдыру, мәсәлән, Дуңгыз итен ашамау, бисмилләсез суйган итләрне ашамау, ниндидер эчемлекләрне калдыру, исерткеч эчемлекләрне эчмәү. Шулай ук инде кешеләргә карата начар мөнәсәбәт кылу, мәсәлән, аларны аларны сүгү, аларга золымлык кылу, аларны рәнҗетү кул белән, тел белән һәм башкача. Болар бөтенесе дә тыелгандыр. Әгәр дә без Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен бу нәрсәләрне калдырабыз икән, димәк, бу гыйбадәт булачак. Моның өчен Аллаһы Тәгалә әҗер савапларын насыйп итәчәк. Димәк, гыйбадәт кылу ул бары тик ниндидер Аллаһ кушкан эшләрне генә эшләү түгел, ә шул ук вакытта ул тыйган нәрсәләрдән дә баш тарту дигәнне аңлата. Әлбәттә инде, гыйбадәт кылу шулай ук фарызларны үтәү дә. Мусулман кеше ул харамларны калдыра һәм фарызларны үти. Фарызлар ул намаз, ураза кебек, зәкят, хаҗ кебек Аллаһ кушкан гамәлләр. Без аларны Аллаһ ризалыгы өчен җиренә җиткереп үтибез. Мәсәлән, иң хәерле гамәл вакытында укылган намаздыр. Димәк, менә шушы нәрсәләргә игътибар бирергә кирәк. Харамлардан тыелырга, фарызларны үтәргә. Аннары Аллаһы Тәгалә безгә бик күп нигъмәтләр биргән. Кайвакыт кеше шушы нигъмәтләргә игътибар итми. Үзен бәхетсез саный башлый. Үзен фәкыйрь саный башлый. Менә шушы Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләргә безгә риза булырга кирәк, канәгать булырга. Әгәр дә риза, канәгать булсак, иншалла, иң бае булачакбыз. Менә без менә шушында килдек, әлхәмдүлилләһ, үзебезнең аякларыбыз белән. Беркем дә бит инде коляскага утырып килмәде, күтәреп китермәделәр аны. Шул ук вакытта күзләребез белән карап утырабыз, тирә-якны байкыйбыз, колакларыбыз ишетә. Менә Аллаһ Тәгалә безгә күпме нигъмәтләр биргән. Без бу турыда уйлыйбызмы, юкмы? Шул ук вакытта, әлхәмдүлилләһ, бөтенебез дә киенгән, матур итеп. Ризыкларыбыз бар ашарга, эчемлекләребез бар, торырга урыннарыбыз бар. Бу нигъмәт түгелме, җәмәгать? Бу бит нигъмәт, әлхәмдүлилләһ. Шуның өчен менә шушыларга риза булырга кирәк. Риза булу үзеңнең Аллаһы Тәгалә үзеңә биргән нәрсәләргә. Бу да гыйбадәттер. Моның өчен дә Аллаһы Тәгалә әҗер, савап бирә. Риза булабыз һәм шөкер итәбез, әлхәмдүлилләһ дибез. Ләкин әгәр дә кеше риза булмаса, әйтсә, ни өчен мин анда фәкыйрь, ни өчен ана ул бай, ни өчен аның шундый нәрсәсе бар, ә миңа андый нәрсә насыйп булмады дисә, ул инде үзен бәхетсез дип саный башлый. Димәк, Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләргә риза булу, шушыларга канәгать булу ул бәхетнең бер чыганагы булып тора. Риза булмыйча, канәгать булмыйча торып, берничек тә бәхетле булып булмый, җәмәгать. Аннары бар бездән өстенрәк булган кешеләр, дөнья ягыннан, бездән байрак булган кешеләр бар. Инде дөнья байлыкларына килгәндә, безгә үзебездә булган нәрсәләрне өстенрәк торган кешеләр белән чагыштырмаска кирәк. Ул вакытта безнең нигъмәтләребез әз булып күренүе ихтимал. Үзебездән астарак, түбәнрәк торган кешеләр белән чагыштырабыз дөнья байлыкларына килгәндә. Мәсәлән, кемнеңдер бөтенләй машинасы булмавы мөмкин, ә синең искерәк машинаң бар. Шуның өчен дә әлхәмдүлилләһ дибез, минем бар дип әйтәбез йөрергә. Кемнеңдер бөтенләй торырга урыны да булмавы мөмкин, ә безнең инде ниндидер торырга урыныбыз бар, бәлки ул бик зур да түгелдер, кемнеңдер сараена охшамагандыр, ләкин әлхәмдүлилләһ дибез. Аннары ахирәт нигъмәтләренә килгәндә, мәсәлән, шәригать гыйлемнәрен белү, Коръәнне белү, моңа килгәндә инде без үзебездән өстенрәк торганнарга омтылабыз. Үзебезне чагыштырабыз өстенрәк торганнар белән. Кара әле, дибез. Ул ничек матур итеп, дөрес итеп Коръән укый ала. Мин аны булдыра алмыйм мин, дип әйтәбез. Мин дә булдыра алам, дибез. Шулай итеп без тырышабыз ахирәт нигъмәтләрендә Аллаһы Тәгалә безгә тырышырга кушкан. Димәк, менә шушында без омтылабыз, үзебездән өстен торганнарга охшарга тырышабыз. Алар кебек тырышырга омтылабыз. Аннары бу хадистә әйтелгән, күршеңә яхшы мөгамәлә кыл, мөмин булырсың. Димәк, мөмин мусульманның сыйфатларынан күршеләргә яхшы мөгамәлә кылу. Без үзебезне мөмингә саныйбыз, иманлы кешеләргә саныйбыз. Димәк, әгәр дә иманлы кешегә саныйбыз икән, димәк, иманлы кешеләрнең сыйфатларын үзебездә булдырырга кирәк. Иманлы кешеләр күршеләренә матур мөгамәлә итәләр. Аларга золымлык эшләмиләр, аларны рәнҗетмиләр. Димәк, күршегә яхшылык эшләп тә, күршегә матур мөгамәлә итеп тә, Аллаһның ризалыгына ирешеп була икән. Әҗер, савапка ирешеп була. Әлбәттә, күрше дә төрле булуы мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә ул эчәргә ярата икән, бер көнне синнән сорый, менә ди, баш авырта иде, акча биреп торады ди. Шулай бит инде. Ләкин менә бу вакытта аңа ярдәм кулын сузу, ул аны харамга этәрү була. Аны аңа харам эшләргә ярдәм итү була. Бу вакытта инде, әлбәттә, ярдәм кулын сузмыйбыз. Мәгәр аңа ризык кирәк булса, инде ризык бирәбез. Ләкин андый кешегә, шушы харам эчемлекләр эчәргә яраткан кешегә, ул сораганда акча биреп тору, әлбәттә инде ул аны харамга этәрү булып санала. Бу аңа изгелек күрсәтү дип саналмый. Аннары Пәйгамбәр алейһиссәлам бу хадистә гомумән кешеләргә карата мөгамәлә турында әйткән. Син ди үзеңә сөйгән нәрсәләрне башкалар өчен дә сөй ди, мусульман булырсың ди. Без әлбәттә үзебезгә яхшы нәрсәләрне генә телибез. Беркем дә үзенә начар нәрсәне, зарарлы булган нәрсәне теләми. Димәк, мусульман кешесе ул үзе турында гына кайгыртмый, эгоист түгел ул. Миңа гына яхшы булсын дими, ә бөтен кешеләргә дә яхшы булсын, бөтен кешеләргә дә файда килсен дип тырыша. Менә шушылай эшләү ул мусульманлыкның билгесе булып тора. Без бит үзебезне мусульманга саныйбыз. Әлхәмдүлилләһ дибез, мин мусульман дибез. Ләкин тел белән әйтү генә җитми, мин мусульман дип әйтү генә. Ә инде мусульманлыкның сыйфатларына туры килергә кирәк. Хәдистә әйтелгәнчә, үзебезгә теләгән яхшылыкны башкаларга да теләргә. Инде көнләшмәскә Аллаһы Тәгалә биргән нигъмәтләргә. Кемгәдер Аллаһы Тәгалә күбрәк биргән, кемгәдер уртача, кемгәдер әз биргән. Мәсәлән, дөнья байлыкларына килгәндә. Без көнләшмибез бу нәрсәләргә. Шул ук вакытта башка нигъмәтләргә килгәндә дә көнләшмибез. Мәсәлән, ахирәт нигъмәтләренә. Аныкы бетсен дә, миндә булсын дип әйтмибез, теләмибез. Ә гомумән, кешеләргә яхшылык телибез, җәмәгать. Әгәр дә яхшылык телибез икән, ул безгә әйләнеп кайта. Начарлык телибез икән кешеләргә, ансы да безгә әйләнеп кайтачак. Без телибезме соң кешеләрнең начарлыклары безгә кайтуын? Әлбәттә, без аны теләмибез. Шулай булгачтын, мусульман кешесе ул яхшылык тели кешеләргә. Инде мусульман булмаганнарга да яхшылык тели. Аларның дингә килүләрен, иманга килүләрен тели. Аларга да бәхет тели, тынычлык тели. Менә шушы теләктән башлана, иншаллаһ. Ә инде телибез икән, димәк, шушыны булдырыр өчен гамәлләр дә кылу дәвам итә. Әгәр дә теләми икән кеше яхшылык, ул әлбәттә кешеләргә яхшы, кешеләргә карата яхшы гамәлләр дә эшләми, кылмый. Аннары Пәйгамбәр алейһиссәлам әйткән, күп көлмә ди. Күп көлү күңелне үтерәдер. Кайберләр бөтен нәрсә, нәрсәләрдән кызык ясарга яраталар. Бөтен нәрсәдән көлергә яраталар. Хатта инде ниндидер кайгы килеп туса да, кешегә инде кайгы килсә дә, аны кызыкка әйләндерергә тырыша. Җәмәгать кешегә кайгы килгән, ә ул аннан көлергә маташа, ниндидер кызык ясарга маташа. Менә бөтен нәрсәләрдән көлү, ниндидер кызык табу, ул әлбәттә безнең күңелебезгә зарар китерә. Кеше бөтен нәрсәдән көлә башлагачтын, анда җитдилек бетә. Безгә инде чынлыкта, әгәр дә уйлап карасак, көлә торган, инде кызык ясый торган урын юктыр бернинди дә. Чөнки бөтенебез дә Аллаһ каршында җавап бирәчәкбез. Без менә бу дөньяда яшибез, төрле гамәлләр кылабыз. Менә шушы турыда уйларга кирәк. Бөтенебез дә үләчәкбез, җәмәгать. Менә бу нәрсәләрне искә төшергәннән соң көлергә урын каламы соң, җәмәгать? Әлбәттә инде көлергә урын калмый. Мәгәр инде безгә урталыкта булырга кирәк. Мусульман ул теге ниндидер һәрвакыт җитди йөргән, кайгылы йөргән кеше түгел. Ул инде шатлана да белә, көлә дә белә. Әгәр дә инде чыннан да инде шатланырга, куанырга, көлергә урын булса. Ләкин бөтен нәрсәдән ул кызык ясамый, җәмәгать. Ул урталыкта тора белә. Пәйгамбәр алейһиссәлам да ул шаярткан, сәхабәләр дә шаярта белгәннәр. Ләкин һәрбер әйбердән, бөтен әйбердән ниндидер шаярт, аннан кызык ясау, шаярту бу әлбәттә инде иманның билгеләреннән түгел, мусулман әхлакларыннан түгел. Менә күрәбез ки, шушы кыска гына хәдистә Пәйгамбәр алейһиссәлам нинди безгә кыйммәтле нәсихәтләр биргән. Димәк, без шушы гамәлләр кылып, үзебезнең әҗер савапларыбызны арттырабыз. Без бу гамәлләрне Аллаһ ризалыгын ризалыгы өчен эшлибез. Әгәр дә кеше инде башка максат куйса, үзен күрсәтер өчен харамлардан тыелса, үзен күрсәтер өчен, кешеләр мактасын өчен намазлар укыса, шул ук вакытта үзен башкалардан өстен куерга тырышса, инде күршесенә яхшы мөгамәлә кыла, үзен яхшы кеше дип уйласыннар өчен моны эшләсә, бу әлбәттә инде гыйбадәт булып саналмый, моның өчен Аллаһы Тәгалә әҗер савап язмый. Аллаһы Тәгалә барчаларыбызга да иман байлыкларын насыйп итсен. Хәерле, файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуh. Рәхмәт.